bir-birhen уздырып ябырылды безгә. Ошо буталсык заманда безнең халкыбыз өчен яваплы мәл йетте. Хынаулар алдында хынмас өчен безгә бердәм булу кирәк. Ошонда утырган һәр кем халкыбызның йөзен билдәләрдәй шәхес, башкорт диңгезенең бер тамсыһы. Әмма без тырымдыракай. Безгә бүген тамсы түгел, диңгез булып оешыр кирәк дип исәпләйм. Һәр кеше дә бер үк хыял, тормыштың матурлыгын тоеп, уны үзебез менән ямләп, тыныс кына яшәргә. Һәр кеше ошының турында хыяллана. Бәхетле булыр өчен иртәге көнебезгә ышаныс кирәк. Минең өчен иртәнге көн ул башкортча һөйләшкән балалар, тауган тупрагын яраткан олулар, башкортлыгы менән горурланган милләтем. Буның өчен безгә барлык үпкәләрне онытып, bir төптән эш итү кирәк. Бердәмлек бүгенге буталсык заманда безне киләсәккә алып сыга торган бердән-бер юл. Беренче, тел гаиләлә туа. Гаиләлә ныгына һәм үсә. Шуның өчен гаиләлә башкортча һөйләшү мутлак. Икенче, тик башкорт телле балалар баксаһы булдыру кирәк. Хөкүмәттән көтүп ятырга кирәкмәй, үз көсебезгә таянып, үзебезнең бизнесмендәрне ялеп итәргә кирәк. Балалар өчен төрле түңәрәктәр эшләргә тиеш. Театр, йыр, бию, курай, шул ук сит телләрне һәм башкорт теле аша укыта алабыз. Өченче, башкорт мәдәниятен һәм телен үзәккә куйган махсус мәктәп оештыру яки булган мәктәптәргә ярдәм күрсәтү. Бу җитмәслек хыял түгел, барыһы ла кулдан килерлек эшләр. Тик был хыялдар ысынлап та тормышка ашырылык, тик башкорт балалары һәм үз эше менән янган олылар гына булган. Ул без бар име. Дүртенче, башкорт телен яхшы белгән студентларны балалар менән эшләүгә ялеп итү кирәк. Оештыру комитетында укытучылар, багымсылар, методистлар, ата-әсәләр бердәм эшләргә тиеш. Һөҗүмтәләр буенча утырышлар үткәрелергә тиеш. Китап яратучылар клубы оештыру да телде үстерүгә зур адым. Балалар өчен аерым, олылар өчен аерым. Китапханалар менән һөйләшеп, уларның базаһында был эшне тормышка ашырырга мөмкин. Балалар өчен китапларны нәшер итүне үз финансларыбыз аша яйга һалырга кирәк. Китаптар хәзер бик әз сыга башкорт телендә. Әлбәттә, интернетты, ютубты башкорт телендәге контент менән тултыруга булышлык итү кирәк. Янһүрәттәр төшерүгә һәм уларны дубляжлау шулай ук бик мөһим эш. Башкорт телендә аралашкан блогерларны үстерүгә көч салыр кирәк. Уның өчен башкортча белгән, һөйләшкән баланы табып, бары тик кайдалыр институтка керергә ярдәм итеп бирергә, кайдалыр Мәскәүгә юлына билет һатып алырга, шундый бәләкәй генә адымнардан без зур киләсәккә уларга булышлык итәбез. Һәм минең һуңгы һорауым, һезнең балаларыгыз башкортча һөйләшәме? Кулларыгызны күтәргәндә кемдеке һөйләшә? Афарин. Һез тап яртыһы ошо без йылган кешеләрдән. Бу статистика. Бөтәһе лә һөйләшергә тиеш. Рәхмәт.